أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تغسر رب تمم بالخير أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Соңгы вакытта бик күп шундый мөрәҗәгатьләр була. Күз тиде яки анда бозым эләкте һәм башка шундый борчулар белән мөрәҗәгать итәләр. Әлбәттә инде кайбер кешеләр күз тиюгә ышанмаска мөмкиннәр, кайберләре киресенчә бөтен нәрсәне күз тию дип уйларга мөмкиннәр. Шуңа күрә монда инде ниндидер дини белем һәм дә шушы мәсьәләне яктырту таләп ителә. Беренчедән, чыннан да күз тию дигән нәрсә бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әл-гайну хаккун" ди. Күз тию хак ди. Кайбер диннәрдә, мәсәлән, күз тиюне танымыйлар. Ягъни ул юк, ышанмагыз аңа, ышанмасагыз зыяны юк диләр. Әмма инде ислам дине күз тиюне таный гына түгел, хадисләрдә, бик күп җирләрдә шиксез, ягъни мәзһәбләр арасында, галимнәр арасында шиксез кабул ителгән әйбер ул күз тию дигән нәрсә. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кыямәт көне алдыннан минем күп кенә өммәтемдәге кешеләр күз тиюдән халак булырлар, үлеп китерләр" ди. Әлбәттә инде кеше үлеп китәргә мөмкин төрле сәбәп белән. Һәм кешегә төрле зыян килергә мөмкин. Мәсәлән, инде ул ниндидер халакәттә кеше авырып та китәргә мөмкин, яки ул мәсәлән ризык белән дагулана, температура белән дә, салкын тиядә һәм башкасы. Ягъни бу күз тиюнең тышкы чагылышы. Чөнки күз тию ул күз тигән кешенең маңгаена күз рәсеме чыкмый. Инде ул ниндидер башка төрле теге авырулар, физик авырулар яки булмаса физик зыян кешегә килергә мөмкин. Кеше сертенеп егылулар да күз тиюдән булырга мөмкин. Гәрчә битне сертенеп егылу нәрсә гаепле? Синең кәкре аягың юлда яткан әйбер гаепле бит инде. Әмма аның төп сәбәбе күз тию булырга мөмкин. Менә шуңа күрә дә күз тию ул инде шушы безнең тормышта шушындый моментлар белән чагыла башлый дип әйтик. Тормышыңда синең уңайсызлыклар барлыкка килә башлый. Аның сәбәбе күз тию була. Мәсәлән, хәзерге вакытта медицина әйтик дәвалый кешенең авыруның тышкы чагылышын. Мәсәлән, кешенең температурасы күтәрелгән, грипп эләккән. Димәк, ул вирусны үтерергә кирәк, гриппны. Антибиотиклар бирәләр, төрле дарулар бирәләр, тегесе монсы. Ләкин инде динебез тирәнрәк карый бу мәсьәләгә. Ни өчен вирус сиңа эләккән, тегенгә эләкмәгән? Ул җирдә бит төрле кеше утырган, шулай бит. Инде табиблар әйтә, кешенең аларның иммунитеты ныграк булган, синеке зәгыйфрәк булган. Нишләп синең иммунитет зәгыйфләнгән? Менә шушы мәсьәләләргә тирәнтен рухи яктан карарга безгә ярдәм итә динебез. Һәм инде менә шушы күз тию ул ниндидер авырулар, тормыштагы үзгәрешләр, халакәтләрнең сәбәбе булырга мөмкин. Һәм шушы күз тиюне алып, син инде авыруларыңның тегеләрен дә тышкы ягында, күренгән өлешендә дәвалый аласың аннан соң. Гадәттә күз тию ничек беленә? Кеше тормышында гадәти булмаган ниндидер үзгәрешләр барлыкка килә. Тиктималдан тормыш кырыла, бозыла, кешенең мәсәлән аралар бозылып китә, кешеләрнең эштән ниндидер начарлыклар, авырлыклар килеп чыга башлый. Юлда гел хәвеф-хәтерләр килеп чыга башлый. Ягъни синең тормышыңа, гомумән кеше тормышына хас булмаган аномаль ниндидер күренешләр. Бу вакытта инде күз тиюдә шуның күз тию белән бәйләргә мөмкин. Шулай ук инде мәсәлән ниндидер кешенең мактавыннан соң, яки ниндидер кешенең каравыннан соң, ниндидер яңа кеше белән танышудан соң шундый хәлләр килеп чыгарга мөмкин. Монда инде әйтергә мөмкин, бу кешенең күзе тигән, я булмаса аның тәэсирендә шулай булган хәлләр дип. Күз тиюнең механизмы ничек башлана инде ул? Әгәр дә мәсәлән кемдер нәрсәгәдер караса һәм ул әйбер белән сакланса, һәм шушы әйбер аңа ошаса, шул вакытта теге ул кеше инде мактарга онытса Аллаһы Тәгаләне, ягъни бу әйбер үзеннән үзе шундый матур булган, күркәм булган дип уланы шулай иттереп күрсәтә. Ягъни бу матурлыкны Аллаһы Тәгалә белән бәйләми. Чөнки матурлыкның чыганагы Аллаһы Тәгалә. Мәсәлән, әйтик,
Кемдер бала мәсәлән инде гадәттә шулай мактыйбыз балаларны. Каран инде матур икән дип, каран инде уңган оста икән дип. Ул бит баланың тырышлыгы түгел ул. Ул бит Аллаһы Тәгаләне шулай ясаган. Без дә бит инде мәсәлән галереяга килеп, кара әле бу картина үзеннән үзе ничек матур чыккан икән димибез. Без сокланабыз шушы картинаны рәсемне ясаган кеше белән. Кара әле бу рассам гений икән, кара әле нинди оста икән, һәм башкасы. Шуңа күрә дә монда да әгәр дә без ниндидер яхшылык, матурлык күрсәк, әлбәттә беренче чиратта без Аллаһ Тәгаләне мактарга тиешбез. Субханаллаһ, машаллаһ дип, альхамдулиллаһ, ла хауля ва ла куввата илля биллаһ дип анда һәм башка шушындый Аллаһ Тәгаләне зурлый торган сүзләрне кулланып. Кай вакытта инде менә теге карагачтан берәр нәрсәгә абау ямсыз диләр шулай бит теге күз тидермәс өчен шулай дип әйтәләр инде. Димәк теге мактамас өчен дип әйтик. Кайбер кешенең күзе каты була, ул моны үзеннән үзе теге белә инде үзенең күзе каты икәнен. Күрәсең, соклана торган гадәте бар дип әйтик инде бу кешенең. Бу очракта инде бу кешенең үзенә бигрәк тә сак булырга кирәк. Бер туктамый менә шушы дәгыларны кылып кешегә караганнан соң аларга сокланганнан соң дип әйтик инде шулай дага кылып торырга кирәк. Шуңа күрә менә шундый хәлләр булырга мөмкин. Кайбер кешенең күзе каты булмый, ул сакланмый дип әйтик, кайбер кеше исе китми бер нәрсәгә дә. Кайбер кеше инде Аллаһ Тәгаләне мактап йөри, үз вакытында, үз урынында дип әйтик инде. Менә шуңа күрә дә гел Аллаһ Тәгалә белән элемтә булырга тиеш бу очракта. Һәм инде кемгә менә карыйлар, мәсәлән, матуррак кешеләр була шулай бит инде. Аларның үзләренә дә моны белеп, Аллаһ Тәгаләне мактап торырга кирәк үзләренә дә. Бу очракта инде аларга шулай ук төрле зикрләр әйтеп торырга, аятлы кесиләрне ешрак укып йөрергә туры килә. Әгәр дә инде алар шулай игътибарларын кешеләрнең җәлеп итә торган булсалар. Һәм дә күз тиюдән менә шушы сакланып буламысың дигән очракта еш кына күз тиюдән сакланып була торган булмаска да мөмкин. Чөнки мәсәлән, сихердән сакланыр өчен махсус дугалар укып йөрсәң, сихер сиңа эләкмәскә дә мөмкин. Ләкин менә сихер Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә эләккән бит әле, Пәйгамбәр була торып та. Ләкин бу очракта инде ул Аллаһ Тәгаләне сакламый дигән сүз түгел, Аллаһ Тәгалә сихернең барлыгын безгә күрсәтергә тели, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аркылы. Чөнки кайбер диннәрдә шулай ук сихерне танымыйлар, юк дип әйтәләр. Без инде шулай ук сихерне таныйбыз, аның барлыгын раслыйбыз. Һәм күз тию сихергә караганда хәтәррәк хәтта. Чөнки аннан булай гына сакланып булмый. Мәсәлән, ниндидер махсус дугаларны укып йөреп, мәсәлән, анда иртә кич Кул-Һуаллаһ, Фалак, Нас сүрәләрен укып торсаң, кешегә инде сихерләкми. Әмма күз тию ул эләгергә мөмкин. Шуңа күрә дә монда башка чаракта сакланырга кирәк булачак. Мәсәлән, инде әгәр дә кешенең ниндидер осталыгы бар икән, ул осталыкны артык күрсәтеп, мактанып йөрергә кирәкми. Яки кешенең матурлыгы бар икән, ул матурлыгын яшерә төшсен, аны киресенчә кешеләргә теге күрсәтергә тырышмасын. Менә безнең бит мәсәлән хәзерге вакытта инде никаб мәсьәләсен күтәрәләр, йөз каплау мәсьәләсен хатын-кызларның. Аның бит йөз каплауның тагын бер сәбәбе ул күз тимәсен өчен. Хатын-кызларның йөзләре матур була, гел карап торалар. Башка хатыннар кинчелек белән карый, ирләр инде кызыгып карый. Шуңа күрә инде әгәр дә хатын-кыз йөзен каплап куйса, шулай күз тиюдән дә ул сакланырга мөмкин. Һәм безнең Абу Ханифа мәзһәбендә аеруча матур хатын-кызларга йөзләрен каплау катгый киңәш ителә. Менә шуңа күрә дә менә шушы үзеңнең матурлыгыңны, я булмаса анда яхшы әйберләреңне дип әйтик инде, кешегә шулай ук күрсәтеп йөрергә киңәш ителми. Һәм инде хәтта планнарыңны да кешегә сөйләргә киңәш ителми, күз тияргә мөмкин. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, берәр эшне ниятләсәгез ди, кешегә сөйләп йөрмәгез, һәрбер эшнең дә көнчесе бар ди. Ягъни сез ниятләгән әйберне кешегә әйтсәгез, ул инде әле эшләмәгән килеш тә көнләшеп куярга, булмаса күз тидергә мөмкин. Һәм аннан соң инде зыяны килергә мөмкин. Инде күз тидергән чиракта нишләргә кирәк? Күз тидергән чиракта инде эшкереп аны даваларга мөмкин. Аның махсус давалый торган, укыла торган Коръән аятләре бар, дугалары бар. Гадәттә инде Фатиха сүрәсе, Аятул Курси, Бакара сүрәсенең ахыры, Ихлас, Фалак, Нас сүрәләре укыла. Кеше инде үзе укырга мөмкин, кемгәдер укытырга мөмкин, ниндидер хәзрәтләргә мөрәҗәгать итәргә мөмкин.
Шулай ук инде ысулы бар, мәсәлән, күз тидергән кеше билгеле икән кем күз тидергәне, шуның тәхәлләтылган суы белән кешене юындырырга мөмкин. Битләрен, күренеп торган җирләрен юып, инде шулай ук шифа сихәтләрен алырга була. Шулай ук инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үз балаларына, аныкларына да укып торган дугалар. Бигрәк тә аныклары аның инде кичкенә була пәйгамбәрлек вакытында. Ул шушы балаларына укып торган махсус дугалары була, күз тиюдән саклар өчен. Кай вакытта бит күз тия ул чит кешенән генә түгел, үзеңнән дә. Менә әти, әни дә бит инде үз баласына сакланып карарга ярата, мактап карарга ярата, берәр осталыгын күрсә. Көлә шул бала белән теге нурлана дип әйтик инде, әмма шул ук вакытта күз тидерергә дә мөмкин. Шуңа күрә кай вакытта бала бигрәк уйнап, көлеп, йөгереп йөргән вакытта син сакланып карап торасың да, бер заман елый башлый егылып, килеп бәрелергә мөмкин һәм башкасы. Менә шуңа күрә инде монда шулай ук үзеңнең күзеңнән дә сакларга кирәк шушы балаларны. Бу очракта инде аның махсус дугасы бар. А'уду би калиматиллахи таммати мин кулли шайтанин ва хамматин ва мин кулли айнин ламма дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм укый торган булган үзенең аныкларына. Монда бу дуганың мәгънәсе һәрбер шайтаннан, чагучы бөҗәкләрдән, ниндидер хайваннардан, шулай ук Аллаһ Тәгаләдән саклау сорыйм дип, шулай ук саклау сорыйм Аллаһ Тәгаләдән кешенең күзеннән дип, ягъни күз тиюдән дип инде. Шулай ук тагын бер дугасы бар. А'уду би калиматиллахи таммати мин гадабихи ва гиқабихи ва шарри гибадихи ва мин хамазати шаятин ва яхдурун. Монда инде шушы шайтан зыяныннан, кешеләрнең зыяннарыннан, Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан Аллаһ Тәгалә сакласын дип шулай ук менә бу дугада сорала. Бу дугаларны инде шулай ешрак укып йөрергә кирәк. Һәм шулай ук инде әйткәнебезчә, шайтан күз тиюеннән дә сакланырга кирәк, кешенекеннән генә түгел. Мәсәлән, кеше чишенгән вакытта бисмилла әйтмәсә, аның гәүрәтләре, тәне шайтанга күренә, һәм шайтан инде үз чиратында шулай күз тидерергә мөмкин. Шуңа күрә күз тию дигән нәрсә ул кешеләрдән генә түгел, күренми торган затлардан, шайтаннардан да булырга мөмкин. Шуның өчен дә бер туктамый, бер өзлексез көндәлек дугаларны укып торырга, сөннәтне үтәргә, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кушканча яшәргә, киенергә һәм башкасы әлбәттә инде киңәш ителә. Шул очракта күз тиюнең зыянын инде иң минималь дәрәҗәгә төшерергә мөмкин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.